Бу көнне күпләр сөекле кешесенә бүләк әзерле ярату хисләрен белдерә. Кемнәрдер өчен бу гадәти көн генә. Ә сез ярату барлыгына ышанасызмы? Мәхәббәтнең чыны менә бер-берең белән озын гомер иткәндә, бер-береңә ышаныч барлыкка килеп, бер-береңә соннап яшәгәндә, менә шул мәхәббәттер дип уйлыйм инде мин. Әлбәттә инде җирне һәм безнең яшәешебезне гомумән мәхәббәт тота. Ярату bir-birini qadrlау, ул инде гаилә бәхете, инде гаилә булгачтан ул балалар. Күп тапкырлар гашык булганнар, ул шутсы дидер. Бер вакытта ул гашык булудан аткан бирмәгән. Картык кенә дә килә ул. Ярату бер-береңә хөрмәт итү, бер-берең өчен тырышу, юл кую, тормыш итү инде, гомер итү. Бер-берең өчен янып тору. Яратусыз яшәп булмый дип уйлыйм инде мин. Әле үзем дә менә күптән түгел кызның кулын сорадым. Алла бирсә, җәйкене өйләнешәбез. Ярату минем өчен зур бәхет. Дәргә була, яратсаң гына җир йөзендә яшәргә була, кешегә ышаныч була. Яратып, яратылып яшәргә ясым бу дөньяда. 14 февраль гашыклар көне һәрбер кешегә яратып яшәргә ясым. Яраткан кешенең аерым сыйфатларын ярата башлыйсың. Һәм шушы сыйфатлары аша ул кешегә ярату хисләре барлыкка килә. Һәм инде яратуның дәвамы әлбәттә бергә семья кору булырга тиеш. Семья корганнан соң балалар үстерү, балаларны ярату, аннан соң иң зур ярату менә өлкән яшьтәге кешеләр өчен оныкларны ярату икән. Ни дисәң дә мәхәббәт дөньяда булган иң изге хисләрнең берсе. Һәрбер йөрәк аны үзенчә аңлый, үзенчә кабул итә. Яратып һәм яратылып яшик. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.